Менә шундый нокталардан зур бер граффити килеп чыгачак. Казан үзәгендәге йорт бу. Тиздән монда Тукай портреты урын алачак. Можно снимать, когда я говорю? Рәсемнең авторы Казан рәссамы Дамир Бозик. Камерага комментарий бирми. Әйтәсе килгән сүзләрем рәсемнәремдә ди ул. Дамир 5 эскиз ясаган. Нәтиҗәдә шушы рәсемгә тукталганнар. Портретны ясау өчен 150 баллон буяу кирәк булачак. Бу рәссамның иң зур эше генә түгел, ә мөгаен Габдулла Тукайның да иң зур портретыдыр. Әлеге муралның мәйданы 150 квадрат метрны тәшкил итә. Әлегә әзер булмаса да йорт диварындагы рәсемне казанлылар үз иткән инде. Безгә ашый, безгә кирәк ул, безнең буыннар өчен кирәк. Без бик шатланабыз. Безнең яшь буын, киләчәк буын күреп үссеннәр. Мы вот как жители нашего микрорайона очень счастливы, что Тукай у нас будет каждое утро, каждый вечер перед нашими глазами. Менә мин монда узып киткәндә, менә сезне күргәчтән туктадым да, горурлык хисе ничектә чәчәк ата дигән кебек. Граффити стрит-арт фестивале кысаларында 12 июнь Россия көне уңаеннан ясала. Тукайны яшьләр тәкъдим иткән. Портрет өчен йортта очраклы гына сайланмаган. Урамны сайладык, чөнки ул шәһәр үзәге һәм инде Тукай урманнан ул якын. Граффити иҗади татар яшьләреннән безнең туристларга һәм шәһәрчеләргә бүләк. Граффити 12 июньгә әзер булырга тиеш. Димәк, бик тиздән Бөек Тукай безне бияклектән күзәтеп торачак. Илгиз Шакуров, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы.